Шулай дөрес тоторга шулай куянны. Ә башкача тотсаң нишли ул? Ну, авыртадыр инде. Колагыннан кеше бит тота, колагыннан ярамый. Кулагын нишләп ярамый? Ну, мәҗбүрек җир бит инде. Ошаган сайын я кыстырып барам. Пешәнне менә атнага бер аласың, юкса кишер бигрәк булды быел. Күпме бирәсең шулай ашыганда. Аларга сквозняк ярамый инде шул. Вакытында суын эчертсәң, ашатсаң, бер нәрсәсе юк. Менә койсы берсе кыргый була инде аның. Әллә нигә бер кыргый була. Без ялашалар инде. Иснәшәләр шул. Яралса башлар. Иснәшә башлар. Среднем алар 8-10 китерәләр. Бар 14-ләрне китергәннәр. Аның имчәкләре 8 генә. Ә ничек ашыйлар? Менә шул 8 ашыйлар. Нәрсә кала тегеләргә. Шул куян бер генә ашата бит ул имзә балаларын. Алар бит балалаганда җынҗыл кыйлар. Яларына җынҗыл кыйлар тагы. Балагач күм куялар балаларын. Авызына турып, монда пешән ташый башласа, значит, скоро балалый. Ну, булар 5 кило ярым инде менә живой бит. Мәче җылып куясың. Иминде алардан тосыл.